Hayırlı gün dostlar. Aşıqtan açıq сөйлешу сәхифәсе үз эшен дәвам итеп чираттагы кунагы янына чыкты. Бүгенге кунагыбыз ички эшләр бүлегендә сак еллар эшләгән кайнар нокталарда булып кайткан шәхсебез Наил Фуат улы Мустафин. Hayırlı gün Nail efendi. Исәнмесез, hayırlı gün. Ничек кайфларыгыз, эшләрегез ничек бара? Аллага шөкер. Пока чыдарлык, түзәрлек, алга барабыз. Без бик шатбыз сезнең өчен. Наил Фуатович, менә сез безнең районыбызга килгән кеше. Шулай дип әйтсәк, дөресрәк булыр. Шулай бит балык бистәсенә чыккан җегет түгел сез, килгән кеше. Шуңа күрә сез бездә эшләсәгез дә, сезнең турыда күпләр белми торгандыр. Кемдер сез сыр булып тора торгансыздыр әле. Шуңа күрә әйтегез, беренче иттереп үзегез белән таныштырып үтегез. Кайсы яклардан сез, гаиләдә ничә баласыз, әтиеңез кайсы өлкәдә эшләде, мәктәпне ниченче елда бетердегез, аннан соң кая киттегез? Менә шулар турында кыскача гына матур итеп сөйләп бирегезче. Дөрес, килгән булсак та инде хәзер җәйгә 9 ел була. Килгәнебезгә бу әз вакыт түгел. Без инде бөтенебез, үзем дә, семьям да, балалар да бу районда прописан, уже как местныйлар дип әйтеп була инде. Үзем мен Чермишан районының Бәркәт авылында 2 февраль көнне 70 елны дөньяга килгәнмен. Әти белән әни колхозда эшләп пенсияга чыктылар. Әти тракторда, әни колхозчы булып инде. Мен семьяда улы бала. Меннән соң бер елдан соң сеңелем туа. Аннан инде 70 елны менә бүген туган көне Никашин туа инде Нияз. Бөтенебез тормышта, бөтенебез шул Бәркәттә урта мәктәбен бетердек инде. Укып мәктәпне бетергәчтән үтәргә уйлар башка килде инде. Кайда барырга, нәрсә булырга. Ну инде уза уйламыйча гына училищега барып, кыскача гына укып алдык инде. Монтажный сборщик, радиодиктор, операторда эшләргә инде. Аннан Әлмәт шәһәрендә укыгачтан безне Удмуртия Республикасы Сарапул шәһәренә практикага киттеләр. Анда практикага булгачтан инде учетка куйдылар, военкоматкада, пропискада. И шуннан армия хезмәтенә киттем инде. 1988-90 елны хезмәт иттем армиядә. Армия киткәнчә инде мин Әлмәт шәһәрендә эштәгән абыем гаилә эшләде, Мәсүд абый. Гел алар янында булдым инде, техниканы яратайм инде, аларның эше шады шундай. Менә шунда инде башка кирип калды инде, ничектер сенсор хезмәт иткәсәм, тоже гаи хезмәтенә эшкә барырга дип. Чынлап та инде 90 елны 30 июньдә армиядан кайтканым. Инде йөри бары içinde комиссия үтеп, 1 августта уже эшкә дә чыктым мин. Әлмәт шәһәренең гаи инспекторы булып инде. Наил Фуатович, беренче эш көнегезне хәтерлисезме? Сез беренче тапкыр юлга чыгып бастыгыз. Ничегрәк булды ул көн? Ничек хәтерләмәсәк инде, ул вакытта бүтән төрләр инде, менә хәзерге төндә укытмыйча, киендермичә, форма киемичә, присяга приниматмичә эшкә куймыйбыз бит инде, как стажер читается. Бездә ул вакытта берсе фуражка бирде инде, бер алгыдан көннәр калдым. Сержант званиясе белән кайтканым армиядан, погоннарны тартып та инде, шул үзебезнең наставниклар белән юлга чыгып бастык инде эшкә. Алар инде рәттеләр чигешләргә, бөтенесе күз алдында. Бик әйбәт коллектив булды. Безнең командирыбыз булды Тагир Каимович инде. Бөтенесе олы кешеләр миңа караганда инде, минем яшькә караганда. Тәҗрибәле. Да, ул вакытта инде зур коллектив түгел ул, бөтен Әлмәт шәһәрендә дә 15-20 мең кеше эшләделәр ул вакытта. Аннары менә 90 еллар, 91 елларның штатларда башлады. Шуннан без күбәйдек инде эшләдек. Ушап китте ул шундай. Аннары инде 1-2 ел эшләгәчтән укырга кергән насыйп булды. Заочный инде юридик институтка, хәзергесе юридик вакытта инде академия дип аталай ул Казан шәһәрендә. Анда кереп инде, аннары инде офицер юлдызлар алдым инде, младший лейтенант булдым, Дазания эшләдем. И 24 яшь вакытта инде 94 елны үземнең туган районга, Чермишан районына начальник отделения ГАИ дип аталай шундый бурыч предлагатты. Ризалашып, шунда кайтып, шунда яши башладык. Наил Фуатович, юл инспекторы булу, юл хәрәкәтен саклау белән ничегрәк дөрес әйтелә инде ул сезнеңчә. Ул хезмәт бик авыр хезмәттер ул бит. Анда истә калган шундый ниләр бармы моментлар? Менә аварияларга чыккан вакытларда менә шундый ниләр хатирәләр. Бар инде, гаи булгачтан бит инде юлда бар прямо авыр кичергән көннәр булды. Менә особенно балалар юлда үлә. Менә бүгенгедә күз алдында бер ата кеше инде баласын тоткан, тагын бер туганын узатырга дигәндә авылдан олы юлга чыга.
ну, машинасы yol kırığına koyayındı. Bu uzat oturgan kişinin uzatırga barganda balası maşinadan çabuk düşedi, atası артынан çaba, teginden kelgen maşinаны көрмей 25 metr расстояние өлчәді балаға чыккан идем менә. Бүгін эле күз алдында ул сабыйның юлда яткан инде билеп. Менә шундый ниләр күп булды. Күп була инде ул эш булгаштан. Аннан инде бигрәк тә шул Дазани хезмәтенә кергәчтен райондагы шәһәрдәге бөтен авария ölümden кала инде. Bütün исән калганнар иткәннәр шул Дазан яшәп үтә бит инде. Аларны мин үз кулларым ашап үткәрәм инде. Хастаның бешен шул сөйләзем булды инде. Моргта, больницаларда исән калган кешеләр сөйләшеп, анда да инде ниндигенә муҗизалар күрергә туры килмәде. Действительно авыр хәлле кешеләр, исән калган кешеләр һәрберсендә үзенең теләген сөйләде. Bir хатын белән бергәндә күз алдында Мәчәһәрдә больницада Наил өнемдә ничек булса да римсез йөргән водительләрне катырак наказать итегез, күбрәк наказать итегез. Минем дә риминем булмаган булса, мин монда ятмас идем ди. Үзенең бөтен тәнендә риминең полосасы калган. Мин прямо тәнне кисеп кергән почти. Ну, исән сау калган. Янында рульдә булган водительне римине булмаган. Ул лобовой тәрәзә аша чыгып вафат булды. Менә шундый хәлләр. Наил Фатыч, Чирмешәнгә кайттыгыз. Был сезнең туган ягыз. Туган якта эшләү авыр. Сезне бөтен кеше белә. Туганнар да бар, классташлар да бар, дуслар да бар. Авыр булмады монда эшләп китүе. Мин әлмәттән киткәндә дә инде ул вакытта военачальнигы Тагир Талгач Нурбеев Бенискәннән мәрхүм инде. Анырга да әйттем, мәктәп нигәсен мине именнән сайладыгыз, монда тәкъдим иттегез инде Чирмешәнгә кайтырга дигәчтендә. Ну, карап тордым да, ничек эшләгәнемне, Дазаньяда, монда да ошаның эшли беләсең, давай, әгәр дә мәктәп Тагир Талгач эшли алмасам, кире алырсызмы әлмәткә шул эшемәдендә? Эшләрсең, теләре ничек малай шулай булып, уйнап йөрмәсәгез, нормальный төпләп эшләсәгез, шуна барып буланы эшләрсең дидем. Действительно, бик җиңелләрдән булмады, туган район. Аны ярсы туган, ярсы дус, таныш. Но бик кырыс булырга туры килде. Ник дигәндә, юлда 3 водитель туктатсаң, аның берсе обязательно исереп була инде. Миңа хәтле 2 ел начальник гаи булмаган, бер участок гына инде исполнительница булып бергән инде, шуның белән әзрәк халык инде водительләр расслаблен уже были. Шундый белән инде коллективны җыеп, без ул вакытта 5 кеше эшләдек инде. Транспортны барлаштырып, нитеп шундай чынлап торып эшкә тотындык. Ул вакытта юллар да бик яхшы түгел. Юллар төзелә башлады. Авариялар барлыкка килә башлады инде, була башлады. Чынлап торып эшләдек. Ник дигәннән бик каты үстә итеп карадылар инде ул вакытта. Минем машинамны урладылар. Бүтән үчетләрдә булды инде. Ну, әтәсем килә инде, барыбер дә ничектер тәртип салдык. Ул турыда инде менә районның беренче секретарь вакытта главасы да инде без азакырыш әткәләгән булды инде. Бергәләп эшләгәндә эшләп була. Күп кеше, күп яшәүчеләр районда давылны булмагандыр. Алар да әйтәйне менә инде безне генә колхозчыларны туктатасыз инде, бандитларны туктатмысыз дип. Андыйлар да булды инде. Ну, мин эшләмәсәм бүтән кеше эшләгән булыр. Мин эшләгәндә мин эшләдем инде. Кемдә булса тәртип салырга тиеш. Кемдә булса тәртип салырга тиеш, күп кеше бит аңлап бетермәй. Моны шул рульдәге исерек водительне туктатып, без машинасын ябып куеп, үзен протокол язып, может аның гөмерен саклап калганбыздыр, может бүтән кешеләрнең гөмерен саклап калганбыздыр. Андый чаклар булды бит инде менә күрше Новошминск районында рейдка чыккан сотрудниклар КамАЗ машинасын туктаталар да инде. Ну, видимо, танышу булган инде. Бу инде история инде уже. Ну, белгән кеше булгандыр. Аларны җибәрәләр. Уракка әзгенә инде эчкән булган. Бу сотрудникның семьясы кайта торган булган авылларына күрше се белән машинасында инде анда 4 микән сабый бала, 2 семья бу сотрудниктан калган. Менә алар шул КамАЗга килеп бәрелеп, алар бөтен сүлделәр. Менә шул вакытта ул КамАЗны ябып куйган булсалар, оформлять кем булсалар димендә. Фатига булмаган булар дигәндә, яңа саклаган булган. Менә шуның өчен көбесе әйтәйне, нигәсе беренче атап бер кисәтмисез дип. Ничек кисәтергә инде? Бөтенесе белә бит инде, рульгә артына исереп утырырга түгел. Мин аңлыйм инде инде кеше ашыга, ремень каптырган утырган булып, бүтән шундый вак-төяк нарушениялар. Ну что инде рульдә исереп йөрергә, ансы инде уже непростительно. Пьяный за рулем это преступник. Да, аны безнең республика, Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов та нәкъ менә шул сүзләрне әйткән иде бер чыгышында.
Наиш Батыч, бүгін сіз біздің балық бестесінде. Сіз жетекші кіші. Коллектив нешегірек сізді қабыл еттіме мұнда келгеш. Сізге біздің районда эшләп кетуге ауыр болмады ма? Сіз келгенде біздің балық бестесінде обстановка нешегірек еді? Бүгінгі ай көз алдында 12 жылдың 9 июль күніне мына шу отдел территориясына кіргенде мені қарсы алғаннары бүтін заместительлер тізіліп басқандар еді. Бүтінесі оппақ чәшлі, ұлы yüzлі, Аллай мәтәм қоялекті менде нешік бұл ауылар білән ішәп болар мекендім. Мен артәлі кірей кеген әшейім. Жайланды, ол вақытта енді 13 кіші, біздің 13 вакансия еді, кішілер жетмеді ішке, ұзанлары да, начальник службалары да, майда сотрудниклар. Біз тез арада орнына бастық, дегенде біргелешіп кеткен кішілерін ішке шақырдық енді бүтән жерлерден кішілер келділерін ішлерге шулай ettіріп коллективін тұтладық, матурған іші башладық. Действительно, мен июль айында келген ем, январ айынан бірлі ярты ел бойына отдельный показательлер үлсін орнына барған енді. Мына шуларда да біз елішін біргелеп, заместительлер білен, начальник службалар білен бүтін ішлеріні қарадық. Буквально уже июль, август, сентябрьге біз уже артқы орындардан алға таба көче башладық енді. Аны енді 2 ай айынан соң министрға шақырды мен совещаниеге шында доложить кештен яхшы бәя бердінде. Мына шуннан біз біргелеп ішлей башладық. Ул вакытта енді проблема бар енді. Бик көп мына сакаллылар мында, Жаматыр, Исаволский, аннары бит енді икеләтә үлем ачылмаганы, үтерү ачылмаганы, аның белән бик каты эшләдек дияргә инде эшләделәр дигәннәр. Ул ачылды. Нарасын инде бу җамаатлар белән ничек әйтәм, разборкалар башланды. Алар белән урыннарына куйдык инде аларны. Нашлай матур гына эш бара. У показатель битендә цифрлар гел үзгәреп тора инде. Бүтән эшне эшләп бетереп булмый. Менә быел да безнең 2020 елны целем алганда нормально кебек инде. Ну урлау учракларын күп ачылмыйча калды инде. Шуның өчен булган проблемаларны хәл бар дигән нормально. Хәл итәбез. Наиш Батыч, менә сезнең турда хезмәттәшләрегез сезне бик таләпчән, бик кырыс дип әйтәләр. Бу чынлыкта шулаймы?